Ярты гасыр элек бар галәмне ап-пак юрган каплаган мугъҗизалы ел фасылында 25 гыйнвар көнне Иске Зеленое авылында гаиләдә 5 бала арасыннан 4-нчесе булып безнең газизыбыз аваз салган дип башлана электрон почтабызга килгән котлау хаты. Аны сезгә, хөрмәтле милләттәшебез, Гөлфия Расим кызы Рафиковага якыннарыгыз. Әниегез Роза, яраткан тормыш иптәшегез Җәфәр, улыгыз Раил, киленегез Резидә, аныгыз Руслан, кызыгыз Алсу, киявегез Равил, кудагыз Шамил, кудагыларыгыз Гөлшат һәм Фәүзия юллаганнар. Алтын алмам 4-нче балам булып 50 ел элек дөньяга килде. Аңа яратып Гөлфия исеме бирдек. Бик тынчан, акыллы бала булып үсте кызым. Иң беренче өй буенча ярдәмчем иде. Башлап мәктәпне тәмамлады. Аннары Ульяновск шәһәрендә пешекче һөнәрен үзләштерде. Алтын куллы балабыз кулына дипломын алып яңадан туган авылына кайтты. Һәм гомер буе үзе сайлаган һөнәренә тугрылыклы калып, башлап совхоз ашханәсендә, аннары мәктәп, балалар бакчасында да хезмәт итте. 30 ел элек киявем Җәфәрне очратып матур гаилә кырдылар һәм Худайга шөкер, уртак мәхәббәттә 2 балалары туды. Уллы да итте, кызлы да итте гаиләсен балам. Бүгенге көндә инде ул яраткан оныгына үзе дә сөекле әби булып яши. Үткән гомерең белән мин бик горурланам балам. Рәхмәт, хөрмәт итеп, ана кадерен белеп яшәгәнең өчен. Аллаһ сине үзе улыласын һәм киләчәктә бәхеттә яшәргә насыйп кылсын. Яраткан хатыным, бәйләде безне Аллаһ Тәгалә гомерлеккә гаилә итеп. Әллә инде миңа гына шундый бәхетләр язганмы? Син бит минем өчен җир шарында да иң акыллы, иң сабыр һәм иң күркәм хатын. Мин белән ятлар гына түгел, хәтта үземә дә көндәшеп яшим бәхетемә. Бер кайчан бер мине кимсетмәдең, ирне ир итеп яшисең. Шын хатын буларак гаиләдә үз урыныңны беләсең. Урының синең патшалар тәхете. Үрим сиңа чәчкәләрдән, таҗлар затлы ташлардан. Бирим сиңа иң кыйммәтле бүләгемне башлардан. Бүләгем ул гомерлек сөеп яшәгән йөрәк. Туган көндә шын күңелдән телием сиңа теләк. Инде хыял күңелемдә күптәннән яшәп килә. Синең белән ул хыялда бриллиант туйларым җитә. Әби белән бабай булдык. Оныгыбыз бар хәзер. Ләкин һаман синең өчен мин җан бирергә әзер. Әмин. Син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без үзебез дә әти-әниләр булсак та, сез әти белән һаман безнең хакта көенеп, без дип ақталып яшисез. Сезнең алда без түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәтләребезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әти белән без балаларыгызның, оныкларыгызның кадер хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлар йөргәндә. Шулай матур каршы алыгыз сез без сагынып кайтып кергәндә. Кадерле Гөлфия Расимовна, тормыш иптәшегез, бала оныкларыгыз сезгә дип матур җыр да сайлаганнар. Рәхәтләнеп соралуларын үтибез. Бәхетле булыгыз. Дусларың, яуақытлау гүл шешеклер, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр, туган көндә
Күліп узмаған бит Өткен yılların Барында izlеген тапқан Алтын қолларың Секелтәсіз болмағандыр Өткен yılların Өзің әйбәт болғаш міне Бек көпі досыларың Туған күнде зырлайбыз Шын көңелден құтлайбыз Өтақ өмір қысқара деп мұңайма Мәңгі еш бұл қарытайма Бүгінгедей кел елмайсын Нұрлы езлерің Бәхітлер серпіп қарасын Әр шақ көзлерің Туған күнлер қобатлансын